Спорт каникулларны яратмый дияргә яратабыз. Спортчылар өчен озакка сузылган яллар булырга мөмкин түгеллеге һәркемгә билгеле. Шуны тагын бер кат исбатларга теләгәндәй, бәйрәм көннәренең берсендә Теләче хоккей мәйданчыгында Раштыва призына турнир узды. Спорт бәйгесендә командалар күп булганлыктан, бу көнне Искежери авылыбызында да хоккей уйнадылар. Ир-егетләр арасында узган хоккей ярышында 12 команда көч сынашты. Теләче, Искежери, Шәтке командалары аеруча матур уен күрсәтте. Ял көне булгангамы, хоккей карарга шактый тамашачы җыйналды. Уенчыларның да зур әзерлек белән килүләрен аңларга була. Ярышта җиңү команданың көче хакында сөйли. Һәр уен кискен барды. Җанатарлар да уен тамамланмыйча хоккей мәйданчыгы яныннан китмәде. Командалар бик көчле, гомумән хоккей ярышы бик матур рәвештә бара. Монда бик оешканлык. Һәрбер командада менә яңа гына оешкан командалар булуга карамастан бик көчле уйнадылар. Бик яхшы. Менә башта жюригә карап килдем. Шәтке командасы белән жюри командасы бик яхшы уйнадылар. Мин болай да хоккейны яратам. Менә хәзер Теләчегә килдек. Бу Теләче командасы белән. Мин уйлыйм, жюри барыбер. Ниңә дисезме? Ну, җиңмәсә дә достойный каршылык күрсәтәчәк дип. Раштыва призына узган хоккей ярышларында беренче урынга Теләче, икенчегә Искежери, өченчегә Теләче 2 командасы лаек булды. Җиңүче командаларны муниципаль район башлыгы урынбасары Айрат Фәтхуллин тәбрик итеп, акчалата бүләк грамота тапшырды. Илмира Әхмәтҗанова, Диас Касимов, Теләче телевидениесе.